Аллага шөкер, сез башлыйсыз бу татарлар турында тапшыруны, Татар дөньясы дигән. Аллаһ Тәгалә бу сезнең тапшыруыгызның хәерле нәтиҗәләрен күрергә Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен, чөнки бу мохтаҗбыз без үзебезнең телебезне сакларга, үзебезнең телебезгә кайтырга, кем икәнебезне онытмаска, чөнки Аллаһ Тәгалә безне төрле милләт иттереп яраткан. Коръән Кәримендә дә Я әйюһән-нас Инна халакнакум мин закари ва унса ва җәгальнакум шугуба ва шугуба ва кабала литаарафу ди. Әй кешеләр ди, дөреслектә без сезне ир һәм хатыннар иттереп бар кылдык ди. Төрле милләт иттереп, төрле халык иттереп сезне бар иттек ди. Литаарафу бер-берегезне таныр өчен ди. Бер-беребездән тарткалашыр өчен түгел, бер-беребезнең гайбәтен сатыр өчен түгел, кайсыбыз өстенрәк, кайсыбыз түбәнрәк икәнлеген белер өчен түгел, ә Танып яшәр өчен, бер-беребезнең кадеребезне белер өчен, Инда акрамакум индаллаһи аткакум, ди Алла Тәгалә Коръән Кәримендә, дөреслектә сезнең иң күркәмрәгегез, ди, Алла Тәгаләгә тәкъвалырак күрсәткәнегез, ди. Ягъни Алла Тәгаләнең кушкан үтәп, тыйганнан тыенып яшәдек исә, шул динебезгә әгәр дә нитеп бирелеп, динебез буенча яшәдек исә, Алла Тәгалә безнең дәрәҗәләребезне күтәрә, әлбәттә. Безгә Алла Тәгалә үзенең рәхмәтләрен, бәрәкәтләрен төшерәчәк һәм кыямәт көнендә дә үкенмәячәкбез, әлбәттә. Бигрәк.